Biz bugün motor ишек аллары конкурсы boyunca Züleyxa apa, Sıbbuxavi, Səriya apalarının ixatalarına kildik. Onların ixataları bik motor, çeşeklerge gömülgen. Hazır avgust ayı bolsa da çeşekler bik köp. İşik aldığında natural formada nindi bolsa şunday formada itip biz videoga tushiramiz. G'ururlar, ularning boqshalari, xatalari, g'ururlarlar. Bu bizning Sıbbuxavilarning boqchasi. Shunday motorlik uyushtirganlar, ularning hattoki fontanlarga qadar bor. Sıbbuxavi, nechik shu xatli ishlay olasiz siz? Заставляет сухатаным болса обязательно ишейсің. Yok, dұрыс айтмын, шайарып айтты. Bütün идеяда өзінікке шул шақылы жанын дәнін беріп, шулдай әйбірлер ясап, ял итергені болсын, кісілерге де жайлы болсын деп, қәстерін көруге тырышап, bütün нәрсенің де. Опять-таки, шулдай теория бар бетін, воздух, что нас лечит? Воздух, вода, огонь. Меня софа вода, қырыда су, фонтан, успокаивающий. Қырыда костер, шunda костер яғып, отқа қарап отырабыз, суға қарап отырабыз да, аннан соң енді кіріп даваланабыз да, үйге кіріп кетеміз. Бик рәхәт. Санаторий. Санаторийлар керек дә түгел. Санаторий сезнең үзегездә. Рәхмәт. Шушлай матур булыгыз, тигез яшәгез, бергәләп. Bir-birigizga tirek bulup, bir-birigizga kerak bulup, hürmetlep, bir-birigizni yaşagız. Uzak ömür sizge. Менә bu konkurs, avılda konkurs үткәрүгез бик әйбәт чара дип уйлыйм мин. Бүтән авылларда барганын ишетәйдем, күргәнем дә бар. Безнең дуслар җиңеп тә чыкты анда конкурста. Азнакай сабан туенда аларга зур-зур бүләкләр дә бирделәр. Мин шунда уйлаган идем. Нишләп Буралда мондый конкурслар юк микән дип. Иншалла. Син ишегеннән янып җирдеңме? Иншалла, андый көннәр, андый чаралар Буралда да булды. Бара. Бик әйбәт инициативабызны бик хуплыйм. Безнең Гөлүсә апа белән, Зөләйха апа белән шундай предложение бар. Орысча әйтмешләй. 2нче елда, менә 10-15 июльдән дә калмыйча, үткәрергә бу чараны. Чәчкәләр гөрләп, бакчада гөрләп торган вакытта, көннәр матур чагында, менә шулай итеп үткәрсәк бергәләп, бик матур булыр иде. Аннан соң Гамбәрия, Ләйсән, рәхмәт сезгә, шулай итеп кеше күңеле күреп йөргән өчен. Менә бу чарага бүтән ихаталар да булмаса да, бүтән хуҗалык булмаса да, күбесе катнашса, бик матур килеп чыгыр иде ул. Кешене объединять, Берләштерә. Кешене авылдашларны берләштерергә, күңел ачырга, әле быел менә сабан туйда булмады. Менә шундый чаралар кирәк дип саныйм, особенно безнең әбиләргә. Алар шул чаклы активный, инициативный. Менә шушындый чарада катнашасыз дигәч, ана Гөлүсә апалар, Зөләйха апалар хәзер 2-3 төн җокламадылар. Әзерләнделәр, матур күлмәкләрен кийделәр, сезне көттеләр, бәлешләр пешерделәр. Шуңа менә мондый чара үткәрүгез мин бик хуплыйм. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур итеп. Үзегездә шушлай һәрвакыт матур итеп яшәгез, күңелле булсын сезгә дә, безгә дә, шушлай итеп бакчаларыгыз, бүтән дөньягыз исән имин булып, табыннарыгыз мул булып, күкләрегез аяз булып, рәхәт итеп яшәргә язсын. Амин. Менә бу Sıbbuxavilarның, Səriya апаларның лечебницалары үзләре уйлап, шушындый лечебница ясаганнар. Səriya апа әзрәк сөйләп үтегез әле. Бу Sıbbuxның идеясы аяклар, куллар сызламасын өчен эштән туктагач, арып туктагач, кич белән монда агитацияны, менә шушы грязьне, целебный грязь бу, менә шуны су белән развозить итеп,
шуны пленка белән каплап, менә шушы лежанкаларда ятып торасың да. Аннан соң трисенькә ванная кирип ятасың, трисенькә менә шушында душта җунасың, менә шушындай. Кайнар су искиткеч кайнар була, кояштан нагреваться итеп тора менә монда. Бер нинди җылыткычлары юк. Кап кайнар су, даже менә бүген көн салкынча булса да, суы җылы. Havadan жылынып, кайнарланып тора. Искиткеч әйбәт нәрсә бу. Бик яратам. Шушында көн сайын төшеп, үземә хәл алам. Рәхмәт Сәрия апа, шундай Сыпух абыйга рәхмәт, шушындай матурлык, шушындай лечебницалар булдырганы өчен. Тигез яшәгез, матур яшәгез, бәхетле булыгыз.